Дамир Азатович безгә эш бүлмәсендәге кадерле булган экспонатларның берсен күрсәтә. 2014 елда Маккойлның 200 мең тонна кара алтын чыгару хөрмәтенә колбага тутырылган нефть ул. Кырмыш чыганагын эшкәртү белән шөгыльләнүче компания бүген бу санны 250 мең тоннага җиткергән. Ә бит сүз авыр, югары үзлекле ятмалар турында бара. Наша компания успешно Безнең компания производство бурычларында үти, Туган Нурлат районыбызның социаль-икътисади үсешендә дә актив катнаша. Коллектив зур түгел, әмма тату бердәм. Куелган планнарны үтиләр. Без киләчәктә дә шулай уңышлы эшләрбез, планнарны үтәрбез, район тормышында актив катнашырбыз һәм әйбәт керемнәр белән эшләрбез дип уйлыйм. Участвовать в общественной жизни района. Ул компания руле артына басканда кырмыш чыганагында 21 скважина консервациядә була. Бүген исә Маккойл Татарстан территориясендә уңышлы эшләп килүче кече предприятиеләрнең берсе. Бәйсез нефть компанияләре чыгарган 100 миллион тонна кара алтында аларның саллы өлеше дә бар. Бу беренче чиратта җитәкчебезнең дөрес сәясәте, кешелеклелеге һәм үз эшенең чын һөнәрмәне булуы нәтиҗәсе диләр коллективта. Те планы, какие были намечены. Проект документлары нигезендә Татарстан Республикасы Россия Федерациясе хөкүмәте куйган планнарны без Дамир Азатович җитәкчелегендә төгәл үтибез. Җитәкче буларак ул предприятиедә уңайлы мохит тудырды. Аның төп сыйфатлары кешеләрне, предприятиянең кадрлар составын бәяли белүе. Аның өчен предприятиянең төп байлыгы ул кешеләр. Как руководитель Кабинетта утырырга яратмый, объектларда булуны, хезмәткәрләр белән аралашып эш процессын күзәтүне өстенрәк күрә дип тә өстәделәр. Турыдан-туры вазыйфаларыннан тыш Дамир Ишкениев, Нурлат районы советы депутаты, Татарстан Яңа гасыр республика иҗтимагый хәрәкәтенең Нурлат территориаль бүлеге советы рәисе. Спорт һәм мәдәни чаралар оештыруда, хәйрия акцияләрендә катнашуда Маккойл шәхсән аның җитәкчесе күрсәткән ярдәм бик зур. Дамир Азатович настоящий профессионал. А работать с профессионалом... Дамир Азатович чын һөнәрмән, андыйлар белән эшләү җаваплы гына түгел рәхәттә. Озак еллар дәвамында үзе җитәкләгән компаниянең аңа ничек кадерле булуын без яхшы беләбез. Ул һәр нәрсәгә игътибарлы. Минем өчен эшем яраткан урынга әйләнде. Бирегә киләсе килеп кенә тора. Форсаттан файдаланып, хөрмәтле Дамир Азатовичны юбилее белән котлыйм. Озын гомер һәм компаниябызның иминлеге өчен бердәм уңышлы хезмәттәшлек итүебезне телим. Галстукларсыз чакта ул чаңгыда йөрергә, гаиләсе белән ял итәргә ярата. Хезмәттәшләре җиткергән әлеге фикер шундый җаваплы урындагы кешенең үзенә багышларга вакыты каламы дигән сорау тудырды. Свободное время. Буш вакытта спорт белән шөгыльләнәм, өйдә умарта кортлары тотам. Умартачылыкны бик яратам. Гаиләм, балаларым белән бергә булуны иң яхшы ял дип саныйм. Татарстанның данлыклы династияләренең берсендә ат казанган төзүче, танылган укытучы гаиләсендә туып, туган җире Нурлатның намуслы улы булып яшәгән Дамир Ишкениевка 11 февральдә 50 яшь. Үз иленә хезмәт итеп узган гомер еллары, кешеләргә булыша ярдәм итә белүе, гадел һәм үтә дә тыйнак булуы аны яшәртә генә бара дип әйтер идек без.